Тапшыруны һәр даим карап баручы хөрмәтле милләттәшләребездән тагын бер котлау хаты алдык. Ел сайын 13 апрель көнне үзенең матур туган көнен Урта Терешко авылында туып үскән, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Зайкина Фәридә Камил кызы үзенең матур туган көнен каршылый. Бүген исә онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап иң җылы теләкләрен аңа улы Руслан, кызы Рита, кияве Илнур, оныклары Тимур һәм Карина, Урта Терешко авылыннан апасы Асилә, тормыш иптәше Вилдан, Ульяновск шәһәреннән сеңеле Флора, Новоспасская бистәсеннән сеңеле Наилә, кодагые Руфия һәм барча туганнары котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1963 елның матур яз башы күп балалы Динюшевлар гаиләсенә янәдән шатлыклы, сөенечле вакыйга китерә. Ул да булса, безнең газиз әниебез, яраткан әбиебез, сөекле сеңлебез һәм апабыз дөньяга килүе. Фәридәбез арабыздан иң төпле акыллысы, иң алтын куллысы, иң йомшак йөрәклесе, иң тапкыры, иң сабыры булып үсә. Шуңадыр аны иң булганга язмыш дигәннәре төрле хәлләр белән сынап, кино төшерердәй мизгелләр белән очраштыра. Олыгайгач, 1983 елны ул үзенең булачак тормыш иптәше, балаларының газиз әтиләрен Зайкин Владимирны очратып кияүгә чыга. Сөекле балалары Руслан һәм Рита аларның яшәү көннәрен матурлый. Озак еллар ул үз балаларына гына түгел, язмыш сылтавы буенча оныклары Тимур һәм Каринага да әниләрен алмаштыра алырлык әби булып үстерә сөйгән балаларны. 35 ел тормыш иптәше белән җаны җанга кушып матур гомер иттеләр. Әмма парлап канат кагу бәхете әниебезнең көтмәгәндә өзелде. Әтиебез үлеп китте. Алтын куллы якыныбыз гомерен сөйгән һөнәренә пешекче булуга багышлый. 1985 елдан бүгенге көнгә кадәр 36 ел инде ул Гөлчәчәк балалар бакчасында хезмәт итә. Без әниебез өчен һәр вакыт терәк һәм таяныч булырга тырышабыз. Ул да, без дә аны бер карашыннан аңлап, сүзсез дә күңелендә ни барын бик яхшы беләбез. Мөмкинлек чыккан саен яннарына ашыгабыз. Тынчан, ашыкмыйча гына сүзен сөйли торган әниебез гел безгә кирәкле киңәшләрен биреп, бу тормыштан атлап барыр өчен яктым аягыбыз булып яши. Туганнарына килгәндә дә ул бик кайгыртучан кардәш. Туганлык хисләрен саклап, араларны өзмичә, гел ярдәмгә ашыгып яши ул. Шуңа да аны бик күпләре хөрмәт итеп яраталар. Безнең өчен бик кадерле булган хөрмәтле әниебез, әбиебез, сеңлебез һәм апабыз. Сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Якты йөзле, киң күңелле, игелекле булуың белән син барыбызны да үзеңә тартып торасың. Тырыш һәм тәвәккәл, сабыр, батыр йөрәкле син әни. Тормышның матур якларын гына күрергә тырышып, бер кайчан да зарлануны, уфтануны белмичә, сагыш моңга бирешмичә, яшәүне яратып, тирә-юньдәгеләрне хөрмәт итеп яши беләсең. Син безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Шундый гади, эшкерсез, ачык күңелле булып кал. Алдагы көннәрдә дә тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның янәшәсендә бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Әни сүзе иң изге сүз, иң кадерле, иң гүзәл, иң газиз кеше дөньяда, ягымлы, назлы күзләр. Куркынычлар да янамый, әни янда булганда. Бары әни сузар кулын, син ялгыш абынганда. Иң тәмлесен, иң татлысын ул бирер бүлеп сиңа. Баласы тук булса гына куанып торыр шуңа. Фәрештәдәй саклап бирер, гомер биргән ул әни. Үсеп буйга җиткәч бала ул аңа һаман нәни. Хезмәтләрең өчен һәр вакытта алдынгы урынны яуладың. Гаилә бәхете өчен армый-талмый эшләдең син, артта калмадың. Безнең балачаклар матур үтте, пар канатлар безне саклады. Ата-ана назлы безнең баккан, җил давыллардан да яклады. Без бурычлы сиңа гомер буе, кулдан килгәннәрен эшләрбез. Син булганда әле без балалар, синнән алып яшик кешеләрбез. Туган көнең котлы булсын әнкәй, бүләк итик бирәм җылымны. Кояш гомере телибез без сиңа, кабул итеп ал син җырымны. Хөрмәтле Фәридә Камиловна, барлык изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып,
Бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Жиналдық біз сені құтыларға, қуаналар барша балаларың, сенің білән бірге болғанға. Туған күнің белән қойнар құтылап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Туған күнің белән қойнар құтылап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Бар балаңа жете жылылығың, ізгілікке толы көңілің. Яшәу емі бире сенің көзлер, зор көчләргә ие һәр сүзең. Туган күнең белән кайнар кутулап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган күнең белән кайнар кутылап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә.